Бүгін біз Россияның ең зор ил үлкен музейларының бірсінде, Татарстан Республикасының Милли музейінде. Музей ашылуға археолог, тарихчы, коллекционер Андрей Лихачев зор өлеш кірді. Һәм бүгінде Лихачевның шәхси әйберләре музейда саклана. Сәлам достар, Татарстанның Милли музейі буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәтерләсәгез, музей 1895 елның 5 апрелендә ачыла. Һәм быел аңа 125 ел. Дуслар, музейның бұл залында біз 18-ші ғасыр белән таныша алабыз. Мен 1767 елда Екатерина II Казанга килә, һәм аның каретасы бүген дә музейда саклана. Каретаға утырып карыйсыгыз килсә, Бауман урамына барыгыз, анда аның күчермәсе саклана. Бу зал кызларга бик ошар минемчә. Чөнки монда татар халкының зәркән эшләнмәләре саклана. Шулпылар дисеңме, беләзекләр дисеңме, барсы да бар. Милли музейда һәр зал туган ягыбызның бер чорын чагылдыра. Монда 1 миллионга якын экспонат саклана. Бер көндә музей белән танышып бетеп булмый. Шуңа күрә без киләсе очрашуларда музей буенча сәяхәтебезне дәвам итәчәкбез. Сау булыгыз, туган як тарихын өйрәнегез, танылган шәхесләребезне белегез.